Татарстанда Руси президентын сойлатмас һәм бәйсезлік декларациясын соқлап қалу үшін татар милләтпәрвәрләрінің ашлық тұтуына 25 йыл тулған күннәр бара. Ул Украина хәрбие ішуші Надежда Савченконың 2 йыл Руси түрмәсендә утырып, 20 йылға ирегеннән мәхрум ителгәннән соң ватанына қайтқан күннәргә туры килде. Аны Русиның 2 хәрбиенә Евгений Ерофеев һәм Александр Александровка алыштылар. Ставченконы ватаны кохарман кебек каршы алды. 25 йыл элек татар хәрәкәтендәге активистларның, депутатларның, язучы һәм артистларның кохарманлык кылган вакытлары иде. 26 май татар иҗтимагый үзәгендә Фәүзия Бәйрәмова тоткан сәяси ачлыкның 25 йыллыгын түгәрәк өстәл сөйләшүе белән билгеләп үттеләр. Галишан Нури Ахмәт сүзләренчә, аларны тагын алдаганнар. Башта җыелыш өчен татар милли мәдәни үзәген бирәбез дигән булганнар, чарага бер көн калагына аларның үтенечен кире кагып, биредә башка чара булачак дип әйткәннәр. Әнә шуңа күрә бу түгәрәк өстәл сөйләшүе иҗтимагый үзәк бинасында подвалда үтә. Ә татарда Савченко кебек каһарманнар була аламы? Элек Фәүзия Бәйрәмова булган, әмма бүген ничек? Хәзерге заманда ул 25 ел элгәреге булган хәлләр кебек, хәлнең шундый вакыйгаларны күз алдына китереп тә булмый. Чөнки репрессив дәүләт бу чынлап та әйткәндә тюремный полицейский режим ясадылар бу Рәсәйдә. Шуңа күрә менә шушы тюремный полицейский режимдә хәзер берсе астыннан берсе икенче күзәтеп, куркып сүзен күтәрелергә дә хәрәкәтләргә дә берничә эшләргә дә куркалар. Шуңа күрә мин әле күз алдына китерә алмыйм. Тиз генә үзенең лидерлары килеп чыгар дип әйтә. Безнең Татарстанның Савченкосы булуы мөмкин түгел. Ләкин аның кебек хәрәкәт итүче кешеләр бар. Менә шул Фәүзияләр безнең Кашаповлар. Татарның бүген үз геройлары гаҗәеп күп. Ләкин алар турыдан туры бернинди нәтиҗәсез үлем авызына барып керергә теләмиләр. Шушук Фәүзия Бәйрәмова инде ул татарның әйтик кларацетикме. Герой булыр өчен мәҗбүри үлем авызына барып керергә дигән сүз түгел. Бүгенге көндә герой булыр өчен безгә татарны, туган телне ничектер исә яклау чарасын күргән кеше булырга тиеш. Әгәр чагыштырсак, инде Украинадагы Савченконы бит инде милли герой дип күтәрәләр әйбәт. Ләкин безнең милли геройлар андый түгел. Без үзебезне корбан итеп, милләт өчен көрәшергә көрәштек. Без инде хәзер шундый без дә көчле, гуманизм дә көчле. Без тыныч юллар белән, явызлык белән түгел, менә шу тыныч юл белән, үгит нәсихәт белән. Әйе, тыныч үзебезнең Татарстан өчен көрәшәбез. Әлбәттә туала, чөнки безнең халыкның дәүләтчелегенә кимендә 2000 ел дәүләтчелеккә омтылу безнең халыкта бетмәячәк. Һәм безнең хәзер дәүләтебез бар. Ул формаль гына булса да, ул кәгазьдә гына булса да, әмма ләкин дәүләтебез бар. Шуңа күрә безнең бу дәүләтне үстерергә, бу дәүләтне ныгытырга кирәк. Герой понятиесе атамасы дип әйтик, ул булдыра торган нәрсә түгел, ул стихийный күренеш. Стихийный күренеш. Әгәр халыкны түземлеге чигенә җиткән очракта, халыкның түземлеге чигенә җиткән очракта, анда герылар әлбәттә халык дулкынының өстенә чыга. Бүген безнең геройлардан мин Зәки абы Зәйнуллин әйтер идем. Бик ярсу йөрәкле татар егете, ылы яшьтә булуына карамастан, Фәүзия апа Бәйрәмова әлбәттә, менә Нәҗибә апа Сафинлыгын алыйк, Айдар абый Хәлим һәм башкалар да. Башкалар кычкырып әйтергә әйтмиләр икән, димәк куркаклар. Җыелыш ипле генә башланып киткән иде. Кечкенә генә бүлмәгә 40 лап кеше кирип тулды. Кайберләре коридорда ишетми дип кайтып та киттеләр. Кысылсалар да, саф һавага сусасалар да, баштарак алар ипле генә быел Тукай премиясе лауреаты исемен алган шагыйр Газинур Моратның истәлекләрен тыңлады. Ул да заманында Бәйрәмова янына чыгып ачлык тоткан икән.
Әмі жиылыштағы тынышлық ұзаққа бармады. Язушы Нәжибе Сафина өз қаршылығын білдірді. Неге үшін сіз тотар милләт үшін өзіңіздің үстіңізге жауаптылық алғансыз екен? Ол ішіне жеріне жеткіріп ішілемесіз. Барып, кеғаз алып, келешу түзіп, фәлі вақытқа біз мендемеден өзіңке кіреміз деп әйтмедігіз. Бұлай тұрышығы ғарамай, сіз мақсус мұны шай шылегенсіз. Мендемеден әхәлекатіне бітірір үшін формасы үшінгіне. Мұна шушы туалет бұласы ұрынға, татар іштимағы өзеген, туалет бұласы ұрынға, татар іштимағы өзеген. Кереткен бұлалар еме, шыннан келіп, не сөзімеге өзегіз шушылай қоршы болғаш. Абстрайсызға, матурнан шығып, жеуләшіп, татар милі өзегіне қадар, матурнына барып жүрдіреге бір сәғат вақыт керек. Неште сөзімеге, шушы тишікте отырға ризамысыз, керілеп бішіп, қара суаға деп. Қайдар барғанда басарға. Әйдегіз, тұрамызда, дүйелімізде, милі мәдени өзекке барамыз. Өзіміздің барлығымызды милли мәдени өзек алдында, шол ирек майданында, ол вақытта мәне ашлықта тұрған еді қалық. Шолық Рәшид абайлар, шолық Фәузия, мәне мұнда әлі ашлықта отырған Ғазинұр да бар еме. Біз аны шол орынны барарға, іске алырға ғына барамыз. Бірінде рұқсат керек ме? Әйдегіз жамаға, бар барағызда өзіңіз өзірмейтікен күші. Әйдегіз жамаға, тұрығыз, әйдегіз, барамыз мен барамыз. Түгерек стелге жиылушылар өз ара келеше алмады. Шунлықтан оларның бір үліші таралышты.